Мәскәү татарларының штабына минем конер сәламнарым, бик шатмын. Сез дә минем белән, бик беләм сезне. Беләм, что шундый яхшы кирәкле эш алып барганыгызны. Шуңа күрә сезгә дә конер сәлам. Hayırlı iş hürmetli davranışlarım. Hayırlı iş Kozan. Indi nişançı öğrettim. Benim konsertlarımı, benim özümni, icratımni yaratıp, hürmet edip kelganiniz için sizin aldığınızda rahmetimni жеткирasım kele, kabinde başımni yesim kele. Bugün birinci tapkır benim konsertimde buluşular var mı? Oh, yortuza! Kişide şulay, onысы тоже яхшы. Но гомумән минем җырларым күпчелек 90% багышланган хатын-кызга. Чөнки, иратка карап мәхәббәт турында җырлап бит торам бит инде шулай. Шуңа күрә сез булганга күрә мин бәлки җырчы булганмындыр да әле. Инде менә киләчәк җырым алдыннан әйтәсем килә шуны. Яратам, яратканым дип, һәрбер кешегә әйтеп булмый, шулай бит. Аны әйтәсең, чынлап яраткан кешегә. Кем әнкәсенә әйтә, кем кызына, кем хатынына, кем сөйгән ярына, шулай бит. Гомумән минем уйлавымча, bütün нормальный ират кырында барга тиеш хатын-кыз. Но не важно, нормальный был хатын-кыз или нормальный был. Или нормальный барга тиеш. Прямо бір минем генә фикер түгел икән. Шулай, чөнки хатын-кыз аны ничек барар шулай яратырга кирәк. Ә һәрбер хатын-кыз үз ираты өчен булырга тиеш мотиватор. Мотиватор. Менә мин татар телен укымадым, руслан ничек була? Индәп торучы. Айту. Әле группама бит саф башкорт егет алдым, чын башкорт егете. Башкортча ничек була? Башкортча дәртләндерүсе була. Безнең башкортлар алар дәртләндерүче. Анысы дөресрәк күрәме? Чынлапта, сез безне дәртләндерәсез икән. Без иратлар тауны урыннан пешерергә әзербез. Чөнки менә без бит өйрәнгәнбез, тегез генә шәбәеп китсә, күкрәгебезне киереп йөрибез менә. Мин дип күкрәкләр күгәреп бетә. Әз генә дөнья баса башласа, нишлибез? Киләбез сезгә. Әйе. Нәрсә шул вакытны безгә терәксез. Шул вакытны сез безгә киләсез ярдәмгә, без шуңа юклап иратка китәбез. Көчле иратка. Шуңа әйтәсем килә, янәшәбездә һәммәбезнең дә булып торсын яратканларыбыз, дәртләндерүчеләребез, эндәүчеләребез. Yaratkanım yenişimde. Yaratkanım yenişimde. Yaratkanım haşap yanında. Min şananç bülbülarını Dağını Şırbistan'da İnlerine inget koyup atlarında Bir şaşlıklı gittiğinde Barışlardan anlam yaşam gerek Yoktur kireçekte tükkende Yaratkan yaşında Yaratkan haşak yanında İnsana bülbülarına Dağıtlı Şırbistan'da Мәскәүдә без Алла бирсә киләсе елга, менә январьда без бирәбез 6-нчы сезон була Алла бирсә. Мин Казанга кергәнче иң беренче Мәскәүдә концерт бирдек без. Мәскәү бит ул безнең Россиянең столицасы, баш каласы. Казан ул татарның Мәккәсе. Монда шуңа күрә үзенә әйтәм, мин Казанда концерт ул үзенә бер имтихан.
Бүтін жерде де концерт болуына барсы да яқшы, Аллаға шүкір. Бұнда енді халық бітті тәләпшән дейм екен. Артистлар көп, концертлар көп, күнде концертында концерт көрге орын табыл. Бұнда нәрсекендер өзіңнің изюминкің нәрседер болырға тиіш. Аны оңнатып тәбіті болмай, ол тауыш му, мұң му, ішкі қаяфетіңнің, көбірек ішкі қаяфетіңнің бір деймін. Шоңа көре Мәскеу яқшы, онда бек яраталар мені, мен өзім далар бек яратам. Біз күніне 2-шер концерт береміз, міне уже 3-ші ғаретті. Активлар, олар Мәскеу татарларында оларда 2 генә критерий, или яраталар, или яратмайлар. Бүттен, яратып келдік, таңна кенде деген нәрсе, ұшатмаса көйділер. Қозанлар бит, мен қарап тұрам, мен кеше бірінші келгендер көп болды. Олардың бірінші шулай таныш қана қарап тұралар, дәлер, аға, нәрсе эшлейбу, нәрсе сөйлер, нәрсе өйтер, озақтан уже көтеріліп шығып. Даниил, вот тебе спасибо. Ты сам пришел или тебе сестра привела? Сестра. Ну, похоже. Ну, спасибо тебе. Пойдешь что-нибудь? Нет желания, да? Ну ладно, так. Чашка натеряла. Ну ладно. Ну давай чашка мотор. Тотып қарадым. Обратно мне, да? Ну, спасибо. Ну ты красавчик. Башқұртстанда бір біздің ханым, Айсалу ханым, концертлар ұйыштырды Сібірлерге. Міне шул Сібір концертларында ұшырашып кеттік. Уфа концертларында ұшырашып кеттік. Уфада ұйыштырған теге біз салянка дейбіз енді. Жиылма концертларда. Онна енді нақлап тұрып мұнда көрдім. Мұнда ол іші башаған ие. Қозанда. Уже халықта популярlaşты. Шонан соңына көрістік біз. Қонақ рәуішінде келіп, шығыс жасадым. Бек матур етіп халық қабыл етті. Ескеткеш матур қабыл етелер әнбәріні. Анасын ең қызығы шол, пек көп яшілер. Пек көп яшілер. Үлкен яшта кішілерді көп көріне міне әлі бүгін аның емғақлау концерті бұл гастролінде.
Менә аңа мин сәхнә бәхете телим. Бу инде үзенең генә әһәңе, үзенең генә тавышы белән килеп керде бу. Вот, бер кемгә дә тавышы ошамаган. Монсы иң мөһиме. Бер кешегә дә тавышы ошамаган, бер кешегә кабатламый. Үзенең репертуары. Онан бит әле ул сәхнә булгач, матурлык та кирәк. Тышкы кыяфәте дә бик матур. Матур кеше дип әйтәсем килә, матур артист. Үземнең дә юбилеем була. 70 кенә тулды әле. Илле җырлыйм. Болай нишамын бит әйме. Тотып киялга бергә буламы? Күрәселәр бар икән. Менә Аллаһның рәхмәте яусын Әнвәргә. Менә юбилеем алдыннан бик зур бүләк ясады инде ул. Сезнең белән очраштырды. Аллаһның рәхмәте яусын Әнвәргә. Әле мин әйтәм, әле нинди матур үзе гашык булдым бит. Бирәк матур бит. Менә теге урыслар әйтерләр, бу не дура диярләр әйме. Шушы яшьтә булсам да матурларны күрәм инде күз төшә. Танышуыбыз бер ел үтте танышуыбызга. Шунда эшли башлаган идем. Интәүдә бас гитарист булып, азактан уже гитарага күчтем. Танышу бик тиз үтте. Танышкач та вещь әзерләнергә туры килде. Тиз-тиз итеп бер атна эчендә көне-төне уйнап гитарада. Шулай вещь җырларын подбирать итеп, партиялар үземә придумывать итеп, инде шулай эшли башладым. Беренче гастрольләр безнең Свердловский областьтан башланды. Красноуфимск дигән шәһәрдән. Казан Әнвәр абый әйтешләй, татарларга Мәккә кебек инде. Бик ошый шәһәр, бик матур шәһәр. Үзе компактный гына, үзе чиста, үзе якты. Кешеләр дә әйбәт монда яши. И может, в будущем планируем, может, сюда даже перебираться когда-нибудь. Мәскәүдә булдым, былтыр концертыбыз булды шунда. Мәскәү тамашачы миңа бик ошады. Нык әйбәт каршы алдылар, бейделәр, вещи җырладылар да. Бик гөрләп үтте концертларыбыз. Январь айында Мәскәүдә концертларыбыз була. Так что килегез, билетлар алыгыз, көтеп алабыз сезне. Мен Өзбекстан Республикасы Самарканд областы Үргіт районынан Ахроров Суфхан Кәрим оғлы болам. Қазанда яшим, Қазанда үз бизнесім білән эшлейм. Аннары шу бизнес арқалы татар халқын білән аралашып, татар тілін үйреніп, аларның җырларын, аларның мәдәниятен, аларның спектакльләрен карап, фильмларын карап, шулай мен аларга мәхәббәтем бик каты уянды. Сагындыра гел качан барып кайтуым булса да, кире кайтасы килә Казаныма, үземнең Татарстаныма дип. Мен өчен үзбәк, но мин үземчә өйрәндем, татар телен ничек әйтим инде. Миңа бер кем дә өйрәтмәде, мин аны сату буенча өйрәндем чыннан да. Һәм кешеләр аралашкан вакытта һәрбер сүзләр артыннан бер сүзне өйрәнеп ала идем. Анда бит инде мәктәптә яхшы укыган кеше, шулай сүзләрне бер-икесен белә дә, аннары өченче нәрсә аңлатканын аңлап алып, бу сүз димәк ансын аңлата, бу сүз шу дигән сүз дип аңлап, кешеләр белән бик каты сөйләшеп, аралашып, аралашуны бик яратам. Шуннан үземә
nişige aytım indi. Tatarstandağı muhabbetim büyük güçlü uyandı. Hem jirlerini anlagaç, tağın da aybet. Bizning jirler başka, sizning bu jirler başka. Sizning tilegiz bay, matur, hem soqlanarlı. Men Anwar abinin konsertine indi kup topqir kelem. Bunda necha yil, 3-nji yil indi. Anwar abinin indi men kupdan ijodini qarab baram, tinglab baram. Bek yaratam, hurmat etam. Abi olarak da, ijrochi olarak da. Anwar abinin eng birinchi boshda o'sha turgani, u kishi o'sha ne g'adabli shunday kishilar bilan yaxshi aralashuvchan. Meni hurmat etam, ularni hurmat etam, ham jirlari shunday ma'noli. Bil tinglab yuring. Tatar jirlarini muhabbat birinchi Anwar abining jirlaridan uyandı menga. Eng o'xshagan jirlardan eng birinchi tinglagan jirim Kirmagiz g'aybatga degan jir edi. Shundan men g'ashiq bo'ldim, kim ekanini shundan angladim. Anan tinglay boshladim, qolgan jirlarini izlab topib, son deysingmi ekanin. Ham endi G'umrlar birgina degan jirini tinglay boshdanlari. Bot hozirgi vaqtda barcha jirlarni qabat-qabat tinglab, uyranib, jirlab da yurim. Aşkımda giysilerim Bitsina güleğine İngil'de hoş giyilerine İndi canım güne Yakıt çatlık veren özgen Sin yazdığımız aya Yanlarında sin bulunanlar Hükmezler ömür aya Yakıt çatlık veren özgen Sin yazdığımız aya Yanlarında sin bulunanlar Hükmezler ömür aya Mine biz Samar Ulyansk'a barabız. Olarında bit mine mingerlegen zallar kileler olar barsa da bit tatar tili. Onda tatar başka hiç birge kile. Olar bit yonalar televizde. Ya üzlerince Urusça söyleseler de oh mine bizden jır ne deyip olarım tılıp kileler. Olar tel deyip olarda koygıradır. Ama lakin bağları barabır. Bütün mine min üzümden yuvaltılarını da bütün koygularını da min olayım azrak Xudoy Tegala'mızı tegizlep bara. Ötken yılda men çakırdım Robert Abi Temirbayev bilen Farida apani. Bayıl indi mine hamdön apani bir şahıs bulurga teyir. Onlar özleri bir konsertlemeler. Onlar azrak bara. İş hakkında alarda. Popülerlik bütün мәңгілік түгіл. Міне бар знаменитость, бар популярность. Даже знаменитый популярность бітті ол. Знаменитость, скажем, қаланы, исімі мәңгілікке қала. Популярность бітті де сен түшесің жерге. Шына олар арасында үйрерге керек. Ол недалекий кішігіне популярностьмен deyip мен әләкім болып бере. Бұла да бітті ол, все. И сені міне әлі бұл. Сен шулай мен қойттың міне әлі. Ну бар дейші. Шуңа көре кіші болып қаларға қар болып тала. Қар бұл үшін қатын қыз болып қаларға ер боларға дейші. Yeah.